Менә күп нәрсә алдым. Артта рюкзак тулы. Урамга чыксаң, кеше күрәсең. Сәүдәгәрләрне күрдем. Менә монда күрдегезме кыяр? Теге юлы алган им кыярын. Шул көнне маңкаланып китте, икенче көнне шырып китте кыяры һәм бүтән кыярлары әше уртасына хәтле ашадым. Бу инде акыллы сатучы булгач, миңа бер пакет кыяр бушка бирде. Мен әйтәм, менә кеше баш эшли, сатып алучыны югалтасы килми, шуңа күрә акыллы эшләде. Минем инде кыярым бар, мин алдан алган идем. Шуңа карамастан, мен әйтәм, яри, шунасын килеп, миңа ни бәрәңге алган идем мин баштан. Инде соңдан мен әйтәм, кирәкмәсә дә алыйм менә моның кешегә нәрсә дип әйтәләр, стимул булсын дип. Теге стимул для честности дип урысча әйтмешли. Шуңа күрә килдем дә ике пакет бәрәңге алдым аңардан. Менә икән ул. Әйе, хатта менә. Монда да бар, менә. Монда бар. Әйе, ике пакет алдым. Бәрәңге, рюкзак тулы инде анда сөт һәм тагы нәрсә. Помидор анда нәрсә генә юк. Менә урыс әйтә, цивилизованный отношения. Бездә теге базар тик алдарга тырышалар, сатып җибәргә шулык. Хәзер генә урыс әйтә, 7 минутны файда килсен дип, асыңдан инде урыс әйтә, тагы шул хит трава не расти ди. Шул менә халкыбыз, элек татар халкыбыз оста булган, сәүдә алып барырга белгән, аны хатта урыс сәүдәгәрләре, купецлар алар, гел мактаганнар ди, татар мәсәлән ди, аның белән дисен, ул урысчалар белмәгән, ә кулыңны кысса ди, шул ди, инде ышанырга була, ул татар сәүдәгәренә, ул сине алдамаячак ди. Менә шундый ул кеше аңламый хатта кайсы вакытта. Шын эшләсәң, ул иң зур капитал. Менә акылсыз кеше кулына акча керсә, ул шулык тотына, аны тотырга шул акчаны. Акыллы кеше кулына акча керсә, ул аны эшкә кертә. Эшкә җибәрә, оборот ди, шулай эшләтә. Төрле ничек нитә инде. Я хатта кемдер процентына яши, кемдер теге урыш әйтә, средство производства, шуны сатып ала, төрлечә я товар алып, яңадан сата, шулай әйтә. Ә кемдер кулына акча керсә, ул или хәерче, әле урыс әйтә бит, не были богатыми, нечего начинать, и шуның кебек тотына бу кеше аны акчаны тотырга шатланып каласы килә бер мизгел. Ул минемчә дөрес түгел, чөнки иң беренче менә капитал, шул теге акча ала, капитал, шул капитал нигезендә кеше акча ясый. Шуның кебек монда да мәсәлән, кеше ышанычлы булса, аны лие әйтәләр инде болай урыс. Добрый слава на месте лежит, худая впереди бежит. Сәдә аны карамастан кеше шын бүтән кешеләр белән шын күңелдән эш итеп, эш алып барса, анарга ышаналар, ул шул ышанычы доверие диләр, иң зур капитал, һәр кайчан аңа ышаналар. Хатта ул теге мин әле вакытында укыган идем, әле ничә тапкыр менә монда банклар узып барам, элек җитәкчеләр белән интервью ясыйдырым. Шунасы өйдә мин визиткаларына караганда ничә банк директорларын визиткалары, алар инде алышынып бетте. Шунда мин берәүеннән интервью алганда, әле Сбербанк монда Илдар Талгатович дигән булды җитәкче, әллә бүтән директоры белән, банк бүнере белән. Шунда мин Эдгар Пома, юк, бәлки юк, юк Эдгар Пома түгел, О. Генринең язган нәрсә, мәкален укыдым, нәрсәне рассказ урысча әйтмешли. Шуны укып, шуңа күрә әйткән идем, менә мен әйтәм, анда бер банк, аның эше авыр, аны киләләр тикшергә, халык бит белә, шуңа күрә тикшерүчеләр килә ревизияда, ул теге 19-нчы гасырның шул кайсы дистәләр елларын әйтә алмыйм мин, шул әллә уртасы гасырның әллә соңы
Шунда соңыдыр бәлки. Шунда килә берәү тикшерергә, аны банкны тикшерергә. Бөтен акчасы түгел, аны сөйлиләр, ул банкны акчасы җитмей дип хатта. Шуннан соң ул икенче банкка бара. Анда да шулай түгел, өченчесенә бара, дүртенчесенә бара, һәммәсендә түгел. Ни дип аны шунасын берсе әйтә. Ә без ди бер-беребезгә ышанабыз ди, бер-беребезгә ди шул вакытта акчасы булмый торса, ярдәм итеп бер-беребезгә карызга, бурычка биреп торабыз ди шуңа. Менә шул кебек алар бер-берсенә ышангач, шул тату, ышаныч нигезендә алар нишләп инде стабильность дип атыйлар инде. Шул эшләрне алып барганнар. Бездә дә менә кеше кайсы вакытта кызганычка каршы ул ничек тора аны теге кеше өйләнсә дә кайсы вакытта әйтәләр ул теге хисланып, мәхәббәт дип нәрсә дип кеше әгәр дә өйләнсә ул соңыдан мәхәббәте китә, ә шул кеше белән яши мінәзе нинди икән ди белмичә ул соңыдан үкенә ди хатта. Шундый да була хатта. Ә монда да мәсәлән кеше әгәр дә ул акча артык яратып, акча өчен менә акча хукуга керде, тагы күбрәк кирәк, тагы күбрәк дип оятны онса, шунасы инде ничек инде бүтән кешеләрне алдарга тырышса, акча, акча, акча дип, ул минемчә ул дөрес түгел. Әнә теге акыллы кешеләр шул стабильность дип атыйлар аны. Гел ай саен бер мизгел бер ничек инде акча килеп торса, ул кайта кешенең акылын күрсәтә. Ә кеше менә шушы мизгел генә мин байым әле, байым әле дип дитә дә, ахырында аны теге абруе төшә, аны кымсызлыгын беләләр, кымсызга ышаныч юк ди, ул чөнки кымсыз кешене шайтан котырта ди. Шуңа күрә кешеләр инде шул банклар мәсәлән эш итсә, кеше акчаны артык яратса, аны без сериалларны карыйбыз, киноларны карыйбыз, хатта кеше үзен-үзен ничек инде идәрә итәлми үзе белән шунасын теге кымсызлыгын идә өстеннән өстенлек ала алмый, идәрә итәлми, шул теге урыс әйтә на поводу, шул кымсызлыкның на ни эт, бәйдәге эт кебек бара артыннан шул. Ахырында ул инде ни эшләре уңмый. Әле урыс телендә сөйләгән идем мин, Кронин бар, анда ике Кронин язучы, берсе Вениаминмы, Замок Броуди дигән. Ул шунда малайы бер Метью дигән тагы кемнәр бар. Ул шунда бер буржуй кечкенә генә эшләре уңмый башлагач, ул нигәдер ул теге урысча әйтмешле экономия эшләми, киресенчә исраф итә башлый. Хәммәсе уйласын, бу бай яши икән, моның эшләре яхшы бара икән, моңарга ышансын дип ул хатта теге алтын теге брош диләрме, шуны зурны кыйбатны сатып ала, калган бөтен акчасына шуны ала да шуны тагы бери, кешеләр менә бу бай икән, бай кеше икән, шулай дип ышансыннар дип аларга шул ни эш алып барырга уңай булсын дип. Ә ул шул теге ахырында хәерчегә банкротка әйләнә, хатыны үлеп китә, кызы бер егет белән качып китә. Егеткә кияүгә малайы чыгып китәме, бер үзе кала, бик шундый күңелсез аның нәрсә инде. Ахыры шул Замок Броди, ул шундый бик күңелсез шул. Безгә инде ул СССР чорында шундый китапларны бик күп күләмдә бастыралар ие. Чөнки алар безне идеология, безнең сәясәт якын иде. Теге байларга, буржуазия каршы. Шундый. Шуңа күрә мин аны китапны кулына эләктем, мин аны укыдым. Ул вакытта бераз акылга керә башлады. Артык кымсызлык кешене бәхеткә китермей икән. Ул кымсызлыкның кулы булган кеше, ул беркайчан да бәхетле булмый икән. Шуңа күрә әйтәсем килә. Җәмәгать тормышта һәр нәрсәне уйлап, мәсәлән, бардың бер нәрсә сатып алырга. Нәрсәдер ошый сиңа, әмма уйлап торасың. Акчаны дөрес тотаммы? Дөрес тотаммы дип. Тотыналар банкка йөгергә, кредит алырга хатта,
кредитларга батып бетерәләр. Шул теге Броуди дагы шикелле, шул Броуди замык Броуди шундагы теге хуҗа бар бит, шул хәерчегә әйләнгән, шул кебек тырышалар артык акча чыгарырга, бер кредитны шул теге ничек инде каплыйм дип, икенче кредит алалар, кредитларга батып йоклый алмыйлар. Ә мин гарәпненме, кемнең әйтеме бар шунда ди, әллә я син ди шир булсын ди, бурычка караганда ди, шул нәрсә дип, беренче шулай дип әйткән хатта. Ул бурычка батырга ярамый, чөнки ул кешене үзен ашый ул. Ширне дәваларга була, ә бурыч булса кешенең ул дәвалый алмый үзен, чөнки бөтен теге кайгырудан, кайгыру нигезендә төрле ширләр, мөнәсәбәтләр бузыла. Шуңа күрә ул перспектива шундый күңелсез көтә аны. Менә шул, менә ушы мода алалар. Мин әйтәс килә, мин шушы йортка килеп вакытында урнашканда редакцияда, ул вакытта миңа хатта шәһәр җитәкченең урынбасары сәүдә буенча, ул миңа теге җәйкенне уңыш мин язып тордым, авылларны, колхозларны, шуны тырышкан өчен ул миңа хатта нәрсә тели, шуны сорасын дип, мин стенка сорадым, ул вакытта зур дефицит. Ә мин элек безнең бухгалтер торган ие, ире белән, Хәләҗифте белән һәм ике баласы белән, алар дүртәү торган ие, шуларның хатта андый стенкасы да булмаган. Шунасын телефон да куйдылар, әллә нәрсә, әллә нәрсә. Шул менә соңыннан бара-бара карасам, ул күп нәрсә фатирда җыйналды, әмма әйтәсем килә, соңыннан халык тотынды, мин менә искерә башлагач, мин Бераз уйландым. Әник мен әйтәм, менә акчамны, сәламәтлекне битереп, вакытыңны уздырып, эшләп син төнне йокламыйча эшләп акча табып, аны мәсәлән, ул бер вакыттан соң искерә чыгарып ташларга кирәк. Катта мен әйтәм, ни кирәк ул? Шулай тотындылар мода дип, һәр кайсы өйләрен матурлап, элек халык мәсәлән, алай гади торган, әмма алар бер-берсенә йөргән кунакка, бер-берсенә чакырганнар, хатта мин әле күршеләргә бер ни сорап керсәм, дарумы, нәрсәме, кемдер кунагыма баш дару кирәк, ул утыр чай эч дип, икенчесенә керсәң, әйдә утыр чай эч дип торалар, хәзер берсе дә әйтми чай эч утыр дип, өйләрен матурладылар. Кем өчен? Элек гади яшәделәр, кунаклар күп торадыр, ә хәзер киләдер. Хәзер ни элек бәйрәм булса, мин әле килеп шунда урнашкач аптырап утырадыр инде. Бәйрәм көнне 8 март мәсәлән, анда җырлап утыралар, монда җырлап утыралар, күңел ачып утыралар. Ә ул вакытта гади генә булды, тик теге өенә карамыйлар, сыена карыйлар ди. Шул дөрес әйтә татар халкы. Алар өйләрен матурлады да, әмма караса ни инде сарай, татарча әйтмешли, урысча дворец, ризыклары әллә нәрсә түгел, өенә тоталар, тотыналар нитергә. Ул безнең әтияни мәрхүм, алар безне тәрбияләгәндә күршеләрне күз алдына китереп әйтәләр, алар ди, менә шул теге я книжка салып куялар акчасын, я өйдә нәрсәләр алалар ди, матурлап ди, үзләр ашаулары, ризыклары ди, юк ди, юнле ди. Бездә тәрбияләделәр әтияни безне беренче ризык ди, икенче киемең ди, өченче инде өйдә җиһаз, йорт җиһазлары ди. Шулай дип тәрбияләделәр, кайсы беренче урында, кайсы икенче урында, кайсы өченче урында. Ә кайсылары кеше арасында мин инде ничек алардан ким булмыйм инде дип тырышалар, үйін матурларга, ашлык туклы яшиләр, хатта үйләрендә сыйы да юк. Инде кайсы вакытта әштеге ничектер үзләренә үзләр тәмле төмне ашарга да кайсыктан әйтмиләр, файдалы ризыкта алырга акчалары юк. Үйін матурлыйлар, ауыл үйіндә алған нәрсәләр һәммәсе бара-бара вакыт узға шири, аны шығарып ташларга кирәк. Хатта менә мин күргән идем, ул теге модага керәдер, ниндидер ишекләр, хәзер аны да шығарып ташлаганнар. Күп нәрсәләр ул хатта тотындылар, менә әйтәсем килә, элек Советлар Союзында пластик дигән сирәк буладыр, мин хатта Казахстанда булган идем анда, Аксай шәһәрендә, анда Чехиядан килгән эшчеләр, алар йортлар төзгәннәр, газ ничтер эшкәртепме, шунда җитештергәннәр нәрсәдер инде. Шунда туганнарым тора, шунда барган идем, алардан шулардан калган пластик. Ул вакытта әйтәсем килә, 90-нчы елларда пластик булган. Ә соңыдан хәзерди алар ди пластиктан баш тарталар һәммәсе ди. Ә бездә менә килде
нулевый деп атыйлар инде еллар шунда тотынлар бигрәк прямо шул модага кирди пластик деп ул агач бәрбер табигый материал агачтан кишигә зыян килми хатта бераз анарга шифа да бар дисә була а пластик ул нәрсә инде пластик хатта бит беләсез хатта аракыны да пластикта сатмый башладылар вакытында буладыр ие шунасын инде суны да күп тутырга булмый пластика сөт мен нәрсәме бигрәк ни шундый урысча әйтмешлек кисломолочный продукт аларында пластикта күп тутырга булмый чөнки алар миңа санэпидстанция баш табиб әйткәне ул ди эретә ди шул пластикны ди хатта суныдан да менә түбе менә суга җыйналган им менә мин аны мәсәлән алам да менә күрдегез монда е дигән булырга тиеш е дигән ул бер тапкыр гына кулланырга була шуңа күрә мин аны мәсәлән су алам да тегендә аны автоматтан алып кайтып пиала 3 литрлы банкаларга салып куям чөнки ул менә бу искерә ди аны ди эреп ти шул әкрен-әкрен кешенең организмына кереп ти зыян китерә ди кешен аңламый инде уйламый хатта аздан-аздан тама-тама күл була ди башкорт халкы әйтемнәре бар аларның шун кебек кеше уйламый тегендә бераз зыян килде анарга монда бераз зыян килде төрле җирдә аздан-аздан зыяннар килә дә тора кешегә шуңа күрә ул хатта уйламыйчы кеше бигрәк тә ризык хәзер менә бәрәңгене кибеттән алганчы хатта шул тырышырга кирәк аларга кешеләрдән алар да инде алай бик артык нитмиләр тегендә аларда ничек технология бик көчәеп китә нинди генә теге кешегә зыян китергән дарулар кулланмыйлар хатта шунасы инде шул помидорны алыгыз ансыда мәсәлән ипине өйдә пешереп булмый инде элек азрак авыр вакыт булганда безне күрше пешерәдер ипине инде каян нишлисең инде хатта кибеттән аласың яри күп нәрсәне мәсәлән кешенең кулыннан алсаң ул менә шул хатта шул йомырканы мәле изелмәгән микән мин йомырка да алган им бер дистә шул кибеттән караганда ул авылда бит аз булса да саф һавада йөриләр алар тавыклар ичмәсәм шуңа күрә аларның йомыркасы андый әшәке түгел ә кибеттә хатта ул менә мин вакытында журналының бу нәшек көне булган день подписчика шунда редакциялар бүтән редакциялар тырышкан иде берсе кыйбат телевизор алып торырга булсын кешегә дип ә мин аны безнең редакцияны акча күп булмагач алдым да әтәш елы алда булгач шуңа күрә мин кошчылык фабрикасына барып әтәш тауга алып кайттым да шуны бүләк итеп биргән им бөтен гәзитләр бушлай язып чыгардылар реклама итеп шул әйтәсе килә анда мин күргәнем тавыклар әтәшлә торган шартлары анда кояш күрмиләр алар аларга гел дару ашаталар элек шул вакыттан мәсәлән җил килсә сасык киләдер чөнки алар күп тавык кырладыр алар аны яндыралар ие соңыдан менә яндырмый башладылар алар аларга гел шул теге антибиотик биреп торалар хатта гормоны росты тизрәк үссен анарга корм әз китсен дип аларны караган идем алар мескеннәр шул келәттә торалар тавыклар шул тик көн буена кояш күрмичә ничек инде кояш күрмичә һәр организмны алыгыз кояш булмаса кеше адәмнең баласы сабый рахит дип атыйлар кояш кирәк анарга безнең авыл тавыклары мәсәлән кояшта йөриләр әле аржакта тиристә шоколад нәрсәдер җырлап йөриләр мин инде шул теге кошчылык фабрикада барганда бер җырлаган тавыкны ишетмәдем әле Габдулла Тукай безнең бөек шагыйрыбыз бит язган кырлай хаттан да тавыклар да җырлый ди шун кебек тавык җырларын ишетмәдем кызганычка каршы чөнки анда инде алар камап торганнар аларны алар шартлар бик шундый катлаулы шартларда яши шуңа күрә аларның инде тавыклар нинди шартта яши шундый аларның биргән ите дә аларның биргән йомыркалары да шундый сыйфатта җәмәгать вакыт менә күп була шуңа күрә мин бәлки тамамлармын кызыксынсагыз карагыз киләчәкне дә карап тормын әгәр дә татар телендә тыңласалар безнең менә рәхмәт бик казакъ кардәшләребезгә тыңлап торган үзбәк кардәшләребезгә һәммәсе төрки кардәшләребезгә бик зур рәхмәт алар хуплап чөнки мин элек татарча чыгардым да халык кызыксынмагач шуңа күрә мин урыс телендә күчтем хәзер алар бер мизгел кайсы вакытта алар хакында сөйләсәмме кызыксынып карый әмма кайсы вакытта
Алар вакыты юкмы, әллә мин кызу сөйлимме, бер сәбәпле аңламадым. Кайсы вакытта карау бик күп түгел. Ну, анда караганнарда лайк куйсалар, миңа күңелгә хуш килә. Шун белән тәмамлыйсым килә. Әгәр дә халык кызыксынса, татар телендә дәвам итербез. Кызыксынмаса, мин инде гадәттәчә урыс теленә күчермен дә, урыс телендә алып барырмын. Исән-сау утырыгыз, игътибарыгыз өчен рәхмәт.